Тавык йомыркаларын төрү тартмаларыннан башлап медицина битекләренә кадәр Түбән Кама сәнгать паркының бер мәйданчыгында тагын башка товарлар да җитештерелә. Бу шкырда 3 ел эчендә бер юлы берничә предприятие барлыкка килде, яңа эш урыннары булдырылды. Раньше, вы не поверите, но это было поле. Вот если вы посмотрите, как раз бурьян, трава. Бу сәнәгать паркы. Бизнесны уңышлы алып бару өчен зонаны Түбән Кама янында 3 ел эчендә ачтылар. Муниципаль җирдән түләүсез коммуникациялар һәм салым ташламаларыннан файдаланалар. Бу резидентларга да отышлы. Народная здесь производит, самый хороший пример, это упаковка для яиц. Халык ихтияҗларын күзәтеп тырышабыз. Әйтик, йомырка тутыру өчен терәкләр бездә генә җитештерелә. Республикада башка юк. Резидентлар отышта. Хәзер алар 13. Кайчандыр буш торган басуда зур һәм кечкенә цехлар төзелгән. Һәр кайсында эш кайный. Киләчәктә резидентлар җитештерүне көчәйтергә планлаштыра. Монда эшләнгән товарлар Татарстан һәм Идел буе базарында бик кирәк. Безнең продукция төзелеш гипермаркетларына китә, аларга куллану базарында ихтияҗ бик зур. Республика хөкүмәте ярдәменнән башка бизнес алып бару кыен булыр иде дип ышана Андрей Сёмкин. Барлык уңайлыкларны исәпкә алып, ул үз бизнесын Татарстанга Екатеринбургтан күчергән. Без башта аңлашылмаучылык булмасмы, эшебез барып чыгармы дип шикләндек. Шулай да барысы да уңышлы булуына күңел ышанды. Дәүләт ярдәме программасына электр энергиясе, инженерлык, юл инфраструктурасы объектларын төзүгә 30 миллион сумга кадәр заемнар тотылган чыгымнарның бер өлешен каплау керә. Башка ташламалар да бар. Территория всех муниципальных промышленных парков функционирует. Җитештерүчеләргә ярдәм итү өчен сәнәгать парклары Татарстанның һәр районында диярлек эшли. Аларның гомуми мәйданы 2000 гектардан артып китә. Территорияләрдә 1500 дән артык резидент компаниясе эшчәнлек алып бара. 40 меңгә якын эш урыны булдырылган. Киләчәккә зур планнар җитештерүне киңәйтү, яңа резидентларны урнаштыру, димәк тиздән шәһәрдә яңа эш урыннары барлыкка килә. Ләлә Зайнуллина, Алмаз Хакимов, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама.